الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмил пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел э, түрләрдән салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җома намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә нигъмәтләр биреп тора. Безнең сәламәтләрегебез бар, безнең мөмкинчелекләребез бар, безнең яши торган урыннарыбыз бар, йөри торган машиналарыбыз бар. Һәм менә шулай нигъмәтләр булганда җәмәгать кешенең теге бер төрле гафләт тормышына урнаша. Кеше онытыла башлый. Шуннан соң кешенең йөрәге катырып җибәрә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аның турында Коръәндә әйтә: "Әлам яъни лилләзина аману ан таша кулубухум ли зикрилләһ." Әллә вакыт килмәдеме? Иманлы кешеләргә аларның йөрәкләре Аллаһ Тәгаләне искә алу белән тетрәнсен. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга хакларны индергән сәбәпле аларның йөрәкләре тетрәнсен. Вала якуну каллазина утул китаба мин каблу. Һәм алар ди булмасыннар шундый кешеләр, кайсыларына алар алдан җибәрелгән халыкларга китаплар ди. Алар шулай булмасыннар ди. Фатала алейхимул амаду. Һәм аларның ди өметләре бик озын булды. Сум фақасат кулубухум һәм йөрәкләре катырып җибәрде. Менә өметләре озын булу дигән мәгънәдә ничек? Кеше уйлый, мин дөньяда әле күп вакыт булачакмын. Минем әле вакытым күп. Мин әле минем хаталарымны, гөнаһларымны дөресләргә вакыт бар. Мин әле мәчеткә йөрмәсәм дә була. Намазларны укымасам да була. Уразаны тотмасам да була. Аннары соңыннан тотырмын әле, эшләрмен әле дип, менә бу озын өмет дип атала. Һәм шул озын өмет белән кеше өметләнеп, әкрен-әкрен генә менә шундый бер тормышка, тормышка гафләт тормышына кала. Ләкин Аллаһ Тәгалә җәмәгать шул гафләт өчен безгә газабын төшерми. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә Фатир сүрәсенең 45 нче аятта: "Валау юахизуллаха наса бима касабу ма тарака аля захриха мин даббатин". Әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә шул кешеләр эшли торган нәрсәләр өчен газабын төшерсә иде ди, Җир йөзендә бер тере нәрсә дә калмас иде ди. Кеше дә калмас иде, хайван да калмас иде. Менә шуның хәтле көчле газап төшер иде җиргә ди. Шул гөнаһлары өчен. Җир йөзендә бер нәрсә калмас иде ди. Бер җан иясе калмас иде җир йөзендә. Валакин юаххирухум иля әҗәли мусамма. Ләкин ди Аллаһ Тәгалә бу газапны соңгы вакытка калдыра. Бер билгеләнгән бер вакытка калдыра. Кыямәт көненә калдыра. Ләкин җәмәгать менә бу гафләттән кешеләрне уятыр өчен Аллаһ Тәгалә бу дөньяда төрле теге искә төшерүләр бирә. Төрле авырулар җибәрә. Төрле мәшәкатьләр җибәрә кешегә. Кеше бераз теге уйга килсен. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә Сәҗдә сүрәсенең 21 аяттә: "Валанузиканнахум минал азабил адна дунал азабил акбар лааллахум ярҗиун". Без аларга ди бер кечкенә генә газапның өлешен татып карарга бирербез ди, һичшиксез татырлар ди алар. Зур газапны бирмичә генә ди Аллаһ Тәгалә. Менә бу дөньяда яшәгәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, кечкенә генә бер газапны аларга татып каратырмын ди. Ни өчен? Ләалләхум ярҗиун. Бәлки ди алар кайтырлар ди. Бәлки ди алар тәүбә итерләр ди. Бәлки ди алар гөнаһтан тукталырлар ди Аллаһ Тәгалә. Һәм бүтән бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Рум сүрәсенең 41 аяттә Захар аль-фасаду фил барри вәл бахри. Дөреслектә ди, бозыклык, гөнаһ җир йөзендә һәм диңгез өстендә теге атылып чыкты. Захарат атып чыкты. Ачык-ачыктан күренә башлады, шундый мәгънәдә. Бима кәсәбәт әйдиннәс. Һәм ди ул шул кешеләр эшли торган куллар сәбәпле. Менә нинди гөнаһлар эшлиләр, менә бу бозыклык җир йөзендә, диңгез өстендә тарала. Төрле менә бу аварияләр, экологический катастрофалар, менә хәзер анда потоп безнең дәүләтебездә Оренбург тирәсендә. Бу бөтенесе менә шул бозыклык җир йөзендә, диңгез өстендә таралды, ди Аллаһ Тәгалә. Ни сәбәпле? Кешеләр үз куллары белән эшли торган эшләр сәбәпле, ди. Лиюзикахум бәгъдәлләзи амилу. Ни өчен ди Аллаһ Тәгалә мин моны шулай эшләдем ди. Ни өчен менә мин шул сезгә менә бу гөнаһның әсәрен шул бозыклык белән күрсәттем ди. Сез үзегезнең куллар эшли торган эшләрнең нәтиҗәсен татып карар, карар өчен ди. Менә үзегез эшлисез гөнаһлар, менә аның нәтиҗәсен күрегез инде хәзер. Ни өчен ди? Аллаһ Тәгалә лиюзикахум бәгъдәлләзи амилу ләалләхум ярҗиун. Шул ук сүзне әйтә, бәлки сез кайтырсыз ди туры юлга. Бәлки сез гөнаһлардан тукталырсыз. Бәлки сез уйланып калырсыз. Менә Аллаһ Тәгалә шул нәрсәләрне Коръәндә аңлата. Менә бу дөньяда яшәгәндә кеше шундый бер мәшәкать, бер авырлык күреп калса, ул инде менә уйланып калырга тиеш. Минем бәлки тормышым дөрес түгел. Минем бәлки тормышымда гөнаһларым бар. Һәм Салман Аль-Фариси нәрсә ди? Дөреслектә ди, мусульман кешегә бер бәла төшә ди. Һәм ди ул аның эшли торган гөнаһларын, үткән хаталарын чистартучы була ди. Әгәр дә инде шул бәла төшкәннән соң, шул мөмин кешенең хәле үзгәрмәсә, ул инде алайса ди, шул үзенең хәле үзгәрмәнгә сәбәпле теге э, бер Кисәтүгә лаеклы ди, кисәтүгә. Син ни өчен хәлеңне үзгәртмәдең? Дөреслектә ди, кәфер кешегә дә бәла төшә ди. Кәфер кешегә дә бәла төшә ди. Ләкин дә аның мисалы бер хайван кебек, бер дөя. Аны хуҗасы ди бәйләп куя дөяне. Аны хуҗасы азат итә ди дөяне. Ләкин ди дия үзе белми ди, аңламый, ни өчен аны хуҗасы бәйләп куйды. Менә төнгә, мәсәлән, атнымы, диянеме хуҗасы бәйләп куя. Ни өчен? Диягә зыян килмәс өчен. Яки атка зыян килмәс өчен. Анда бүреләр килмәс өчен төнлә белән, мәсәлән. Дия качмас өчен. Аннары көндез җибәрә дияне. Ашар өчен, теге йөрер өчен. Һәм менә Салман Аль-Фариси әйтә, кәфер кеше ди, ул дия кебек ди. Аны хуҗасы бәйләп куя, аны азат итә, ләкин кәфер кеше белми дә, аңламый да ди. Ни өчен аны хуҗа бәйләде, ни өчен аны азат итте? Ләкин ди, мөмин кешенең, мөмин кешенең, ул ди, аның тормышы җиңел булса да, аның тормышы авыр булса да, ул ди, аның йөрәгендә иман бар. Һәм ди, шул иманы аны кайтарырга тиеш тагын да теге Аллаһ Тәгаләгә якыну дәрәҗәсенә. Яхшы хәл булса да, начар хәл булса да, һәрбер хәл мусульман кешене Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тиеш. Без теге хайван кебек булырга тиеш түгел. Эй, ни өчен миңа Аллаһ Тәгалә моны бәлане җибәрде? Эй, ни өчен Аллаһ Тәгалә миңа шундый авырлык җибәрде? Эй, ни өчен минем шундый рәхәтлек тормышта бар микән дип. Мин менә үзем булдырдым икән бу тырыш, э, тырышып үзем төннәр белән йокламыйча эшләп. Юк, алай булырга тиеш түгел. Мөмин кешенең дип күңелендә иман бар, ул инде шул иман сәбәпле белә һәрбер нәрсә Аллаһ Тәгаләдән. Ә инде ди кәфер булган кеше, мөмин булмаган кеше ул шул тормышы барган саен тәкәбберләнеп бара ди. Һәм ди аның шул золымлыгы артып бара ди. Гөнаһлары артып бала, бара ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә ди, бу кешегә күп иттереп нигъмәтләр бирә башлый ди. Нәтиҗәсе нәрсәдә гөнаһның? Менә башта Аллаһ Тәгалә туктатып карый бу кешене. Тукта, дөрес түгел. Менә шундый бәла сиңа, менә шундый авыру сиңа, менә шундый сиңа югалту, акчаны югалттың, анда гаиләдә бер проблема килеп чыкты, балаңны югалттың. Аллаһ Тәгалә туктатып карый кешене. Дөрес тормыш алып бармыйсың. Кеше барбер юк, мин дөрес, менә бу болай булырга тиеш, шулай ук эшне алып барам, шулай ук кешеләрне алдалыйм, шулай ук золым итәм. Аннары Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алайса, мин сине калдырам. Искә бүтән төшермим. Хәзер инде мә ит күп иттереп сиңа нигъмәтләр. Акча да күп иттереп, дәрәҗә дә күп иттереп, өйне дә төзисең, машинаны да сатып аласың, мә сиңа күп иттереп Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм Аль-Хак сүрәсенең 44 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Санастадриҗуху мин хайсу ла я'ламун ва умли лахум инна кайди матин". Һәм ди без алар белмәгән нәрсәдән, белмәгән нәрсәдән без аларга ди теге бер сынау бирәбез. Алар белмиләр ди бу сынау икәнлеген. Аннары ди соңыннан без аларны ләктереп алабыз ди. Аллаһ Тәгалә. Һәм ул ләктерү ди Теге э, минем бик көчле ди э, ләктерү. Һәм шуңа, шуңа күрә ислам галимнәре нәрсә дип әйтәләр? Әгәр дә ди синең нигъмәтең теге дәвам итеп торса, менә син сизеп торасың, тормыш яхшы бара. Акча да бар, тормыш та бар, гаилә дә яхшы, балалар да яхшы, эш тә яхшы, бөтенесе яхшы. Ләкин ди үзеңә кара. Әгәр дә динең синең хәлең начараеп бара гөнаһ ягыннан, алайса саклан ди. Алай булырга мөмкин түгел. Тормыш яхшы бара, ә син гөнаһ ягыннан теге арттырып барасың. Намазларны ташлап куйдың, мәсәлән, кеше башта намазлар укый иде, аннары баеп китте, эшләр күбәеп китте, бизнес китте, намазларны калдырды бу кеше. Башта мәчеткә килә иде җомга көннәренә. Аннары бер яхшы эшкә урнашты да, эштән китеп булмый, җомгаларга йөрми башлады. Ә эше бара, һаман теге күбәеп, зураеп бара. Һәм галимнәр әйтәгез, алайса ди сакланыгыз. Алайса шул хәлдән сакланыгыз ди. Әгәр дә сез шундый хәлдә булсагыз. Дөреслектә ди, әгәр дә нигъмәтләр артып торса, ә гөнаһлар да артып, артып торса, бу ди Аллаһ Тәгаләнең сынавы ди, сынавы. Кыямәт көнендә шул кешегә каршы, каршы бер далил булсын өчен, бер хуҗҗат булсын өчен, аңа тагын күбрәк газапны бирер өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Әл-Әнгам сүрәсенең 44 нче аятта фәләммә насу ма зуккиру бихи фатахна алейхим абваба кулли шәй. Алар ди, без искә төшергән нәрсәне онытканнан соң, без ди аларга бөтен нәрсәгә ишекләрне ачып бирдек ди. Байлыкка да, сәламәтлеккә дә, дәрәҗәгә дә, мөмкинчелекләргә дә бөтен ишекләрне ачып бирде ди аларга. Алар оныттылар Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләрне. Искә төшмәде. Аллаһ Тәгалә төшереп кара, карады, төшмәде. Оныттылар ди бөтен нәрсәне. Һәм бөтен ишекләрне аларга ачып куйдык. Хәтта иза фариху бима уту. Һәм алар ди бик каты шатландылар шул ачылган ишекләргә. Менә безнең бөтенсе яхшы дип. Хәтта Иза фариху бима уту ахазнахум багтатан файза хум мублисун. Һәм ди көтмәгән хәлдә, көтмәгән вакытта без аларны ди ләктереп алдык ди Аллаһ Тәгалә. Файза хум мублисун. Һәм алар ди бер кайгы, бер хәсрәттә калдылар ди андый кешеләр. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай әйткән сүзе бар. Дөреслектә ди Залим кешегә ди Аллаһ Тәгалә тормышын тутырып бирә ди. Тутырып тора. Теге тулып торсын тормышы бөтен яктан. Залим кешегә Аллаһ Тәгалә тормышын тутырып тора ди. Һәм ди ул хәл хәтта ди Аллаһ Тәгалә аны ләктереп ал, алса. Һәм Аллаһ Тәгалә ләктереп алса ди бу кешене аны инде җибәрми ди. Ан, ул нәрсәдән котылу юк инде. Үлем килсә, кыямәттә булса, андан котылып булмый инде. Шуннан соң Пәйгамбәрбез шул сүзләрне әйткәннән соң Худ сүрәсенең 102 аятны укыды. Ва казалика ахзу раббика иза ахазал кура ва хия залиматун. Һәм шулай ди сезнең Раббыгыз теге авылларны ләктереп ала. Шул авыллар ди, шул теге шәһәрләр, шул яши торган урыннар, ала ди золымлык кылып тордылар бөтен халкы белән. Һәм Аллаһ Тәгалә шул аларга золымлыкларны кылып мөмкинчелекләр биреп, аннары аларны ләктереп алды. Һәм ди, шуннан соң аларга бик көчле бер авырту, бик көчле бер газап төште ди аларга ул кешеләргә. Менә шул безгә инде пәйгамбәребез дә сахабәләргә шулай әйтеп торган. Һәм инде менә Аллаһ Тәгалә җәмәгать шулай безгә насыйп итсен, биргән нигъмәтләр белән дөрес файдаланып, шул биргән нигъмәтләр безнең инде иман дәрәҗәбезне арттырып торсын, гөнаһ дәрәҗәсен арттырмасын һәм безнең инде шул өметләребез бик озынга булмыйча, менә мин монда әле бу дөньяда озак еллар яшәрмен, күп еллар яшәрмен дип алай уйламыйча, безнең инде йөрәкләребез һәрвакытта йомшак булып торсын. Менә бу Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләргә, Коръән китабына, Коръән аятларына йөрәгебез һәр вакытта инде тетрәнеп торсын, шул аятларны ишеткән саен. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безне э, шул дөньяның хәерлесен күреп, инде барчабызга да җәннәт әһелләреннән булырга насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим нафана ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа. Аллаһ.